Барызга да исәнмесез, бу ир яңа проект һәм бүгенге безнең кунагыбыз Әхмәдуллин Ришат. Исәнмесез, Ришат? Сәлам. Син дип кенә сөйләшсәк була бит, Әлбәттә. Ришат 2018 елда йөрәгем буш түгел дип әйткән идең, бүгенге көндә ничегрәк андый Буш. хәлләр? Бушадымы? Буш. Ничә алай? Юк, минем йөрәгем гомумән буш түгел, ул кан белән тулы. Аллаһка шөкер. Инде ничек дип әйтим, абстракт мәгънәдә буштыр, шулай кирәк чөнки. Ул вакытта 99,9%-ка кадәр тулы. Минем шулай, менә теге дулкын белән я мин шашып, я гомумән теге эмоцияларым, хисләрем гомумән юк. Димәк, бүгенге көндә син Юк, буш. Йөрәгем буш минем. Син гомумән яшь гашык буласыңмы? Яшь көндә. Я бүген сиңа гашык булып утырам әле. Юк, чынлап та мин бик гашык булучан кеше. Бу кешеләргә генә кагылмый, бу гомумән тормышка карата, табигатькә карата, теге мине гаҗәпләндерергә авыр да, җиңел дә. Менә ул минем белмим нәрсәдән әйтәм бит, дулкын, менә дулкын бүген шундый уңай дулкын булса, мин рәхәт булып китә. Икенче көнне мин елап җибәрсәм дә нормаль күренеш дип әйтәсе килә. Гади күренеш. Шуңа күрә шулайрак хәлләр. Мәхәббәт битсен өчен нәрсә? Мәхәббәт битсен өчен? Яраткан кешене. Мәхәббәт ул әгәр дә чын мәхәббәт булса, менә минем очракта ул минем бетмәде, ләкин мин аны шулай йөрәгемдә бер аерым бер урынга яшереп куйдым. Ул анда яши барыбер, ләкин бит алга таба яшәргә кирәк. Мин бит инде мине яратмыйлар дип үләргә тиеш түгелдер, яшәргә тиештер шикелле. Тоела миңа кайвакыт бу көндә. Ләкин син кызлар игътибарыннан мәхрүм түгел. Шулай бит? Юк. Хәтта бүген дә безнең тамашачылар арасында бик күп кызлар килеп утырган. Аллага шөкер, мин һәрбер тамашачыма бик рәхмәтле. Мин хәзер шундый ярар, алга таба. Шулай сиңа хәтта кемнеңдер 113 роза җибәргәне булган икән. Булды андый хәләя. Кара, син бөтен нәрсәне беләсең икән, әйме? 4 ел эчендә мин аның кем икәнлеген әлегә кадәр дә белмәдем, ләкин ул кеше югалды. Аллага шөкер, яисә кызганычка каршы. Белмим, теге мин теге бик кызыксанучанрак кеше буларак, миңа бик кызык иде аның кем булуы, чөнки кеше бит инде тырышып, минем игътибарны җәлеп итәргә тырышты, мин аның кем икәнен белмәдем. Менә рәхмәт әйтергә булса да рәхмәт, игътибарыгызга дип. Инде мин аны аннары психологлар да белеште, менә шушы чәчәк бәйләмнәренә карап, ниндирәк кеше булырга мөмкин икәнлеген миңа тасвирлап бирделәр. Аларак кына хатын диделәр аны. Шулай. Ләкин ул үз йөзен ачмады 4 ел буена, һәрбер бәйрәмгә. Миңа багышланган һәм миңа кагылышлы бәйрәм булса, мин көндә ниндидер бүләк аладырым. Инкогнито. Нинди бүләкләр тагын? Төрле. Мәсәлән? Кием, шул чәчәкләр, ниндидер бисмиллалар. Фотосурәтләр бик күп еш килде. Мин аларны нишләтергә белмим, аерым бер җиргә җыеп куйдым. Хәзер минем бүләккә теге менә бит мине кайвакыт кешеләр эгоист диләр. Бәлки шулайдыр да. Мин бу сыйфатка бер дә каршы килмим, ләкин мине тамашачылар да шундый итеп ясап бетергәннәрдер. Миңа бүләккә гел мине бүләк итәләр. Мин үзем белән үзем нәрсә эшлим инде. Мин аны бит инде элеп тә куя алмыйм, шулай ярар, Ришат сакланып ят әле, син бер почмакта гына дип яшереп куйдым. Кире таратырмын инде менә теге тагын бер зуррак дәрәҗәләргә ирешеп, аннары теге Мәскәү йолдызлары шикелле. Үзеңнең портретларыңны сата башлармын. Юк, бу шаяру. Мин бик шаярырга яратам, гафу итәрсең. Яме, нәрсәдә тукталган идек әле? Бүләкләр турында. Бүләкләр турында. Шул киемнәр җыен тәмтымнар да булгалады, әле дә бар. Тәмләп башым. Рәхмәт. Театр ишек төбендә саклап торучылар буламы? Элек бар иде, хәзер юк. Хәзер мин
күрәсең, теге білмеймін, мен ашық та кішеймі, шул ук вакытта бик ябык та кішеймін. Бір мені тасвирлый торган бір бик үземә шундый җөмлә уйлап таптым. Я открыт в своей закрытости деген. Менә шул. Моны син үзең уйлап таптыңмы? Әйе. Кеше цитатасын алмадым. Юк, үзем уйлап табылган әйбер. Юк, бу менә бу әлеге җөмлә мине менә тулысынча тасвирлый. Менә шушы нәрсә дип, bir иллюзия, ашык иллюзия да кеше мине белә. Чын Ришатны белмиләр. Беркем дә белми. Беркем дә белми. Нәрсә Мин үзем дә белмим хәтта. Юк, ярар. Гадәттән тыш Бер ачулар нәрсә эшләмәскә кирәк. Гади булырга кирәк. Мин гадилекне яратам. Кеше бит күп очракта менә кеше игътибарын җәлеп итәргә тырышып, менә нәрсәдер кылана башлый, уйный башлый. Менә мин хәзер уйнаган шикелле. Син дә шулай итәсең димәк. Әйе. Игътибар җәлеп. Юк, мин хәзер гомумән бер нәрсә эзләмим. Мин болай әйтәм әле. Фәлсәфә сатам. Шул. Уйнарга тырыша, менә бик гади булу һәрбер кешегә бирелми. Бу заманда бигрәк тә. Син үзең гади. Әйе, менә мине гадилегемне күрә белгән кешегә мин гади. Аңлашылды. Бүләкләр темасын дәвам итеп, үзең бүләкләр биргә яратасың? Бик. Бик яратам. Әгәр дә мин шул ул кешегә ышанам икән, ул кешене яратам икән, мин һәр яклап ул кешене менә байытырга тырышам дип әйтәсем килә. Байыту бу материал яктан түгел, гомумән. Үземнең булган ниндидер эчке күңел серләрем белән байыту ул кешене, үземдә булмаганны аңа бирү. Миңа шулай рәхәт. Мин бит аннан үзем ләззәт алам. Менә кешенең елмаюын яраткан кешемнең йөзендә елмаюын күрсәм, ул миңа шундый ләззәт китерә. Бүләкләрне нарак алырга яратасыңмы, әллә үзең биргә яратасыңмы? Кешедән тора. Әйе, кешедән тора. Миңа калса бу гадәти күренеш. Синдә шулай, менә сездә тамашачылар шулайдыр. Әгәр дә син теләмәгән кешедән бүләк килсә, син аңа ничектер битараф булып карыйсың шикелле. Ну, теге, рәхмәт. Әгәр дә син көткән кешедән бүләк аласың икән, син билгеле инде җиде күк тәшеп йөрисеңдер шикелле. Белмим. Мәхәббәт темасына әйләнеп кайтсак, чын күңелдән, чынлап торып, яраттым дия аласыңмы бүгенге көндә? Яраттым 3 тапкыр. Әйе. Ләкин һәм әле тагын яратырга мөмкинмен. Әлбәттә, минем яратасым килә. Нишләтәсең, менә минем язмышым шундыйрак ахры. Мин яраткан кешеләр мине яратмыйлар, менә. Менә килмә дә яныма килмә диләр. Мине яратканнар минем күңелем ятмый. Менә ятмый. Димәк, җавапсыз мәхәббәт. Әйе. Өчесе дә. Әйе. Чынлап. Әйе. Авыр булдымы? Юк. Димәк, яратмагансың. Шулай түгелме? Ну, авырлыкны хәзер нәрсәгә аны искә төшерергә? Ул бит инде узган. Мин гомумән менә үткән нине сөйләргә яратмыйм, гомумән теге. Менә бүген бар, иртәгә мин булмаска да мөмкин, мәсәлән. Иртәгә турында сөйләшеп булмый, димәк, үткәннең турында. Менә бүген әйттем бит, минем йөрәгем буш булса да, минем йөрәгем мәхәббәттә яши. Мин барыбер ул кешене яратам. Һәм мин аны яратачакмын, чөнки мин аны яраттым. Яратам һәм яратачакмын. Ул кешене. Ул минем йөрәгемдә мәңгегә калды, чөнки аның изе бар йөрәгемдә. Ярар. Син үзеңне романтик дип әйтә аласыңмы? Бик романтик кеше мин. Ләкин теге шулай кешедән тора. Әйе, мин һәрбер кешегә минем индивидуальный подход. Шуңа күрә мине нинди кеше икәнемне бөтенесе теге төгәл генә әйтә алмыйлар, дыр шикелле тоела миңа. Бүгенге көндә сиңа ничә яшь? 31 елда, апрельдә. Әйе. Гаилә кору теләге бар. Бар, әлбәттә. Ләкин ничек язган инде?
ул менән ничектер параллель тормышта барама теге бар, теләк бар, һәм бетте. Яисә син чынлап торып, мине имәнәсем килә дип йөрисеңме? Лилия, юк, мин берничек тә йөрмим, чөнки минем гомумән хәзер мин шундый халәттә, мин үземне шулай яшәргә күндердем дип әйтәсе килә. Мин гомумән менә бар бүгенге көн Ришат һәм үткән Ришат бар. Алар төрле Ришатлар. Элек мин шундый бик амбицияларга тугры булган кеше, бик максатчан. Мин әле дә максатчан, ләкин менә шушы амбицияларны мин бераз тыйдым. Бераз гына да түгел, бик каты тыйдым. Һәм минем максатларым бүгенге көндә юк. Алар бар, ләкин бер максатым бар минем. Ул максат бәлки мин аны әйтергә теләмим, чөнки ул максат, ул хыял, аннары чынга ашмый ул. Шуңа күрә әйтмим. Менә максатларым юк. Миңа шулай рәхәт әйтәм бит, менә бүгенге көн белән яшим мин. Мин үземне шулай яшәргә күнектердем. Чыннан да кызыграк икән алай яшәү. Иртәгәсе Иртәгәсе мин бит ул иртәгә генә була әле, ул буламы ул әле, юкмы, мин аны белмим. Син психологка йөрисең? Юк, йөрмим, мин үзем бик әйбәт психолог. Аңлашылды. Розалар буенча нинди психологлардан син белешкән идең? Аны миңа менә дус кешеләрем үзләре тасвирлап, мин менә шул Instagram челтәрләренә әле ул вакытта чыгарганда, теге табыл, сиңа рәхмәт әйтәсем килә дип мөрәҗәгать иткәндә, подписчикларыма инде. Миңа кешеләр үзләре яздылар. Менә мин әлеге чәчәкләргә, чәчәк бәйләмнәренә карап, әлеге кеше хакында шулай дип әйтә алам, шулай дип әйтә алам, шулай дип әйтә алам дип миңа ничек дип әйтәләр, образ тудырдылар. Аннары ул юк булды. Менә кинәт юк булды. Димәк, аның бәлки ул кеше гә ул кирәк булгандыр, кемгәдер игътибар бирү. Бар андый психологик яктан күренеш. Менә без бит кемгәдер нәрсә дә булса биргәндә, без бит үзебез өчен бүләк итәбез күп очракта әйберне. Чөнки безгә дә рәхәт бит аннан. Алайса, без әлегә мәхәббәт темасын ябып торыйк, бәлки соңыннанрак тагын сөйләшеп алырбыз. Мин сине менә Ришат Ахмадуллин алып баручы итеп беләм. Аннан соңна мин синең театр артисты икәнеңне белдем. Шаккаткыч. Син кайчаннан бирле алып барасың һәм ни өчен син алып баручы булырга булдың? Алып бару, белмим, ул минем теге төп эшем түгел беренчедән, ул минем ниндидер бер теге төп эшем тагында үз-үземә кызык булсын өчен, менә мин башка эш белән дә шөгыльләнеп алырга тиеш. Менә ул шуның өчен кирәк әйбер. Хобби кебек. Хобби кебек әйе. Мин үз төп эшемнән бик ләззәт алам. Мин юкка гына менә шушы драматик өлкәне, театр өлкәсен сайламадым. Башка менә кагылышлы, алар менә минем бу төп эшемә булышучы ниндидер факторлар гына булып санала, тора. Шул. Син бит банкетлар алып бармыйсың? Юк. Банкетлар мин алып бармыйм. Булгалый, әлбәттә, әгәр дә менә якын тирә дуслар сорасалар, Ришат, менә без әлеге безнең тормыш бәйрәмебездә шәхсән менә сине күрергә телибез дип әйтсәләр, әлбәттә, әгәр дә буш булсам, мин инде бер вакытта да каршы килмим. Булай мин әлеге менә бу банкет өлкәсен, ул миңа хас түгел, чөнки ул эшне мин бик авыр эшлим. Бик авыр эшләнгән эш мин үземдә ләззәт алмыйм һәм әлеге ләззәтне мин халыкка да, тамашачыга да бирә алмыйм. Беренчедән, мин үзем ниндидер, менә русча әйткәндә, кайф алырга тиеш. Аннары гына ул инде менә тамашачыны җәлеп итә. Ялганлыйсым килми. Шуңа күрә авыр, авырлык ул сизелә. Шул. Зур түрәләрдә, абыйларда шулай банкетлар алып барганың юк. Булгалады. Булгалый. Менә ансы анда бит форматы башкачарак. Формат башка. Шуңа күрә концерт форматыдыр инде. Күпчелек.
концерт форматы дип балык микән без аны шулайдыр, шулай булсын әйе концерт форматы. Ниндидер әгәр дә бит инде банкетта гади халык бит инде ул күбрәк күңел ачу форматын якын күрсә, түрәләр алар күбрәк тормыш турында фикер алышырга, яшәү мәгънәсен эзләргә, шигърият тыңларга күбрәк тартыла. Шуңа күрә ул да миңа тема якын буларак, миңа ул өлкәдә эшләүе җиңелрәк. Таныш булмаган кешегә сине банкетка алып барыш итеп чакырыр өчен сиңа ничә сум түләргә кирәк? Син үзеңнең ризалыгыңны бирсен өчен. Хәтта авыр булуга карамастан. Мине канәгатьләндерә торган. Күпме соң ул? Аның хакы кешесенә карап. Шуңа күрә аның Син төгәлгенә белмисең. 1 сумнан да алып булсаң кешесенә карап, әгәр 1 сум да мине канәгатьләндерә ала. Син бит инде 1 сумга банкет алып бармыйчаксың. Мин бушка да алып барганым Таныш бар. булмаган кешегә. Бушка да алып барганым бар. Таныш булмаган кешегә. Ярар. Теге кияүгә чыгарга, әйләнергә теләгән кешеләр карыйлардыр дип өметләнәбез. Менә Ришатны бушка чакырып була банкетка. Театр турында да сөйләшеп аласы килә синең белән. Син бит инде училищеда укыдың. Аннан соң культура институтын тәмамладың. Юк. Бармадың анда. Юк. Консерваторияда укыган. Әйе. Әйдә сөйлә алайса. Мин менә белмим икән. Нәрсә турында сөйлим? Театрга булган юлыңны. Ничек мин театрга килеп эләктемме? Әйе, кайда укыдың? Миңа калсаң инде моны мин сиңа гына шәхсән сиңа гына сөйлим, чөнки тамашачылар инде бу юлымны белә. Шулай дисеңме? Бу 2011 ел. Театр училище студенты әле мин. Шул студент булганда ук без Камал театрында Нәүрүз фестивалендә кураторлар булып эшләдек. Һәм инде күрәсең шунда игътибар иткәннәрдер безнең җитәкчеләребез. Һәм 6 июнь көнне, Нәүрүзнең соңгы көне, 2011 елның Шамил абый килде дә минем янга, ни Ришат, иртәгә минем янга кирип чыгалы диде. Мин кирдем һәм каршымда безнең сәнгать җитәкчебез Фәрит абый Бикчентаев һәм Шамил абый Закиров. Утырадырыя, менә миңа тәкъдим ясадылар. Безгә синең типажың бик кызыклы булып тоелды. Син җырлыйсың да диделәр. Эшкә киләсеңме дип сорадылар. Мин инде әлбәттә әйе дидем. Шуннан соң Шамил абый, син бит җырлыйсың диде, сиңа бу әлеге сәләтеңне ташларга ярамый. Әгәр дә теләгең булса укы. Без каршы килмибез диделәр. Шуннан соң мин консерваториягә барып карадым, чөнки ул минем теләгемдә бар иде ул хыял. Кирип карадым, мине тыңладылар. Рәхмәт устазларыма. Әлбәттә авыррак булды, чөнки театр училищесыннан менә консерваториягә килү ул бик сирәк күренеш. Миңа консерваториягә килгәч, шундый теге бер кая килгәнен аңламаган бер туты кышка караган сыман карадылар. Ләкин экзаменнарымны биреп, инде менә укырга кирдем. Шулай менә мин параллель рәвештә театрны һәм консерваториядә укуны очный формада алып бардым. Ләкин бит синең җырчы булу теләге булмаган. Башта әле менә кичкенә Ришатны алсак, минем иң беренче теләк ул җырчы булу иде. Һәм аннары инде менә Ришат, син кайсы юлны сайларсың дип үземә сорау биргәндә, Аллаһ Тәгалә миңа театрны да бирде. Һәм инде шушы җыр өлкәсендә иң югары уку йорты ул консерватория. Аны да бирде. Һәм менә сайла үзең диде. Миңа инде менә әлеге театр өлкәсе кызыграк тоелды да, чөнки менә ул бит инде шулай ук максат иде, менә безнең театрда профессиональ дәрәҗәдә җырлаучы артист булу, ул үзе безнең театрга бер зур әйбер дәрәҗә. Димәк, синең Камал театрында шундый белемле артист булуын теләгән идең. Шулайдыр дип саныйм, әйе менә, әйе.
Бәләкәй чакта, демәк, син җырчы булырга. Әйе, мин җырчы булырга дип хыялландым. Ә ни өчен алайса син? Театр өлкәсен сайладымы? Юк. Ни өчен училищега барып эләктең баштан шәп? 9 сыйныфтан соң мин музыка көллиятенә барып карагач, мине алмадылар. Энем, синең әле мутацияң, тавышың үзгәрмәгән диделәр. 11 сыйныфтан соң кил диделәр. 10 сыйныфка мин укырга киттем. Билгеле, мин анда укымадым, чөнки әйтәм, миңа сезнең математикагыз да, физикагыз да кирәкми, мин барыбер артист булам дип йөрдем. Җүләр. Һәм минем остазларым, бөтен укытучылар инде бар театр училищесына, бар, әйтәм, юк. Нәрсәгә барым мин анда? Әйтәм, мин җырчы булам, мин музыка көллиятенә укырга барам дим инде. Шуннан соң хәзер җәй көне, җәй башы инде бу. Ничектер шул үзәктә, ничектер саф һава сулап йөргәндә, шул театр училищесына тап булдым мин. Мәйтәм, карап тордым да, булам, әйтәм, кирип чыгыйм әле. Кирип чыктым да мин карыйм, анда Илдар абый Хайруллин җыя. Курс. Әйтәм, мин бит моны беләм, исемә төште. Бала чакта Илдар абый белән шундый бер кызыклы ситуация булган иде. Ул мине шигырь бәйрәменә менә монда 30 августта әле дә безнең театр каршында, мәйданында, инде театр мәйданында ни уза? Шәһәр көне бәйрәме бит. Шунда Илдар абый мине шигырь сөйләргә чакырды. Габдулла Тукайның бар күңеллелек бөтен дөньяда бар, бәйрәм бүген. Хәзер бу мине ошатты да инде сөйләгәнне. Энем, әле мин ул вакытта 3 сыйныфта укыйм. Менә үскәч, менә сиңа минем үй телефоны 9 сыйныфка җиткәч шалтыратырсың дип, миңа телефон номерын тоттырганы исемдә. Ул бит инде минем күңелемдә яшәде әлеге вакыйга. Һәм мин кирип карарга булдым училищега, Илдар абыйга, ул аны искә төшерде һәм алды. Демәк, син ялгыш кына барып эләктең инде. Әйе, мин булай гына кызык өчен генә бардым училищега, кирсәм, укыйм дидем, кирә алмасам, 11 сыйныфтан соң инде музыка көллиятенә барам дидем. Мәктәптә син өчлегә укыдың? Төрле билгеләр булды. Хәтерлим үземнең иң беренче икелемне алганымны 1 сыйныфта, иң беренче дәрестә. Нәрсә өчен? Нәрсәдер аңлап җиткермәгәнмендер инде, күрәсең. Ниндидер шул сыйныф эше эшләгәндә, мин хәтерлим икеле алдым, миңа икеле алырга ярамый, мине ни ачулана дип елаганымны хәтерлим. Нигә ачулана идеме начар билгеләр өчен? Алай ачулана дип хәтерләмим. Юк. Алай андый истә калмаган, андый хәтирәләр. Син тулы гаиләдә үстеңме? Аллага шөкер. Әтәнең кем булып эшләделәр, эшлиләрме? Алар инде хәзер икесе дә лаеклы ялда, пенсионерлар. Ләкин әни пенсионер булуына карамастан әле дә эшли, чөнки әни мин әнигә охшаган, ул гел хәрәкәттә һәм хәрәкәттә булырга ярата. Әти инде минем әнине йөртә. Эшкә. Аның теге шәхси водителе. Әни кем булып эшли? Әни заводта олы мастер. Радиоприбор заводында. Әти гомере буе Горводзеленхозда шофер булып эшләде. КамАЗ йөртте. Мин хәтерлим, бала чагымны мин җәй буе КамАЗда үткәргәнемне. Мин КамАЗда үстем дияргә була. КамАЗ малае. Әти әнең синең артист булуыңа берсе дә каршы килмәделәр. Чөнки шушы иҗат юлына мине әни бастырды, ләкин әнинең теге үзе бирде, үзе шикләнде. Бу баладан берәр нәрсә чыгармысың дип сораганын хәтерлим укытучылардан. Һәм менә иң беренче остазым минем Альбина Хазинуровна Мусина, элекке состав болгар кызларының солисткасы. Шундый бер фикер әйтте, һәм ул минем исемдә калды. Һәр бер кеше җырлый белә. Ләкин аны вакытында ача белергә генә кирәк иде. Бу бит инде менә мин шушы психология белән кызыксына башлагач, чыннан да, әгәр дә укытучы, остаз менә балага, студентына, инде шәкертенә ышанса, баладан гомумән кешедән нидер үстереп була. Ничек талант, әгәр дә талант булмаса? Табигатьтән бирелгән. Аны күрә белергә кирәктер миңа калса. Димәк, синеңчә һәрбер бала миңа калса, кеше бит ул һәр табигатьтән бөтенесе дә сәләтле.
ләкин аны менә юнәлешен төгәл генә билгеләп, шул остаздан тора бит инде. Юк, инем, мәсәлән, син җыр өлкәсендә сәләтең бераз какшый, менә син, мәсәлән, театр өлкәсендә бик сәләтле дип юнәлтә белергә тиештер дип саныйм мин. Мин хәзер, чөнки үзем дә менә шушы укыту кайвакыт тормышым мине бәйләнеп китә башлады. Шул. Берәр качан ник артист булдым икән дигән. Бер вакытта да үкенмәдем һәм үкенмәячәкмен дә, мин үз хезмәтемне бик яратам. Чынлап әйтәм. Театрдагы иң беренче зур ролең нинди булды? Иң беренче экспромт рәвешендә уйнаган ул Булат Зәңгәршәлдә. Сен аны 2 сәгатьтә 3 сәгатьтә. 3-тән 6-га кадәр. Юк, 2 сәгатьтә дөрес әйтәсең. Әйе. Ятладың, аннан соң 1 сәгать әле җырларын өйрәндең. Әйе. Хәзер нәрсәдә тукталдым әле мин? Инде менә шулай режиссер тарафыннан менә Ришат, синең беренче ролең дип, ул Искән җилләрдә Ромай роле булды. 2012 елның 25 маенда чыкты ул. Аның премьерасы булды шикелле, инде ялгышмасам. Ул спектакльгә төшеп калды. Төшеп калды ул, әйе. Мин ул әлеге спектакльне шунда бик шатланып, яратып, әле дә искә алам. Төшеп калганына кызганмыйсыңмы? Беләсеңме, мин гомумән кызгана торган кеше түгел. Мин бит аны аңлыйм. Һәрбер спектакль ул төшә бара, яңартыла бара репертуар. Ул нормаль, гади күренеш. Шулай кирәк. Һәм теге кызганып утырган әсәсен кызганасың, башкасы булыр, Алла буйрса. Нишләп Булат роленә шулай кирип киттең? Нәрсә булды анда? Менә төп герой авыртып китү сәбәпле миңа тапшырдылар әлеге рольне. Ришат, ятла, хәзер менә 3 сәгатьтән син керәсең диделәр. Һәм шулай экспромт рәвештә мин уйнап чыктым Булатны. Әтинең спектакльләр карыймы? Карыйлар, әйе, киләләр, кызыксыналар, яраталар. Әни ешрак карый, әти инде бер карады, булды. Әйтәме сиңа, улым менә монда булайрак кирәк иде дип. Әни хәзер алай тәнкыйтьләми, элек әни тәнкыйть тә түгел, нидер киңәш бирде. Киңәш, элек әни менә мин әнинең киңәшләренә теге менә шушы профессиональ өлкәдә дә кылак салам, чөнки ул инде минем белән йөреп, шушы иҗат өлкәсендә үзе дә бик әйбәт аңлый бөтен әйберне, сизә, туя, күрә, белә. Хәзер инде нишләптер әйтми. Но хәзер сирәгрәк йөри. Бәлки син профессиональлыгың үскән. Профессиональлык бәлки үз-үземә ышану арткандыр дип саныйм мин. Чөнки ышану ул бит тәҗрибә белән шулай ук арта. Син рольгә ничек әзерләнәсең? Төрлечә рольгә карап. Кайвакыт менә миңа теге гади булмаган теге кире роль булса, мин бик зак эзлим, бик зак эзләнәм. Менә җәмгыятьтә эзлим, шундый теге кешеләр аралашырга тырышам, шулай ук психология монда катнаша. Эзләнүдә миңа калса әзерләнү роль өстендә эш ул бер вакытта да туктамый. Ул менә спектакль чыкты һәм минем образым менә тулыланды дигән сүз, әле ул дөрес сүз түгел миңа калса. Бу шәхсән минем фикерем. Көндә менә теге спектакльдә әзерләнгәндә син барыбер ниндидер дә булса элементлар кертергә тырышасың, ул барыбер синең ниндидер менә процесста. Шул әзерләнү инде аның әзерләнү процессы гади сүз, иң мөһиме сүзләрен ятлау. Шулай да әгәр дә син артист булмасаң, җырчыга укымасаң. Стоматолог булыр идем. Стоматолог. Әйе. Ни өчен стоматолог? Стоматолог я психолог. Чөнки яратам мин әлеге өлкәләрне. Миңа кызык ул. Менә шулай теге миңа гомумән медицина бик кызык. Менә минем шуңа күрә Аллага шөкер, дуслар арасында бик күп врачлар. Миңа алар кызык. Менә мин хәзер врачлар шикелле теге профессиональный дилетант. Бик күп беләм, чөнки алар миңа гел сөйлиләр, алар минем кызыксынганымны күрәләр. Шул.
Психология ул инде психология гомумән һәрбер кеше, һәрбер артист инде ул безнең шулай ук бер профессиябызның бер зур факторы. Татар җырлары тыңлыйсыңмы? Әлбәттә. Кемнәрне тыңлар яратасың? Мин күбрәк менә ни, башка ни, мин теге гасырдагы кеше шикелле. Мин Зөһрә апа Сахабиеваны тыңлыйм. Минем грампластинка бар. Пластинкалар тыңларга яратам. Хәзер менә Алисям бар минем. Әйе, без Алисия белән бик тату яшибез. Ул да һәрбер хатын кыз шикелле кирерәк кайвакыт. Без Инстаграмдан карап барабыз. Әйе. Зөһрә Сахабиева җырларын бик яратам. Мин менә иске җырлар минем күңелемә хуш килә күбрәк. Бүгенге көндәге җырчылар. Бүгенге көндә бик яратып тыңлыйм мин Фирүсне. Фирүс Кахировны. Тагын? Булды? Ярар. Син әле ниндидер интервьюда әйткән идең, тавышны, связкаларны җибетер өчен инде нәрсәдер өчендер, ниндидер чит илдәге җырчыларны тыңлыйм дип. Бу нигә кагылышлыдыр инде? Гомумән бар бит инде һәрбер өлкәдә менә база, фундамент. Академия өлкәсендә бит инде без монда гомумән тарихны сөйләргә кирәк инде. Гомумән менә вокал индустрия, гомумән аның тууы ул Италия белән бәйле. Шуңа күрә менә һәрбер илнең менә бар төрле вокаль мәктәпләре. Италиядә, Франциядә, Германиядә, немецкая школа диләр инде, немец Итальян мәктәп инде ул белканты диләр аның терминологиясы. Күпчелек җырчылар инде шул әлеге мәктәпкә тартылалар, шуларга ошатып җырларга, әлеге технологияны кулланып. Шуңа күрә менә шуны ишетер, аңлар, белер өчен, менә шуңа ишит безнең дахи булган бөек теге бөтен дөньяви күләм җырчыларны тыңлыйм мин. Аларны тыңлаш, чыннан да менә аппарат үз урынына баса, дөрес иттереп баса ул. Бу инде профессиональ нидән теге аңлатырга авыр. Ярар. Иң мөһиме мин аңладым. Башкалар да аңлагандыр дип өметләнәм. Хәзер мин сиңа кыска гына блиц опрос итәм. Сиңа сойларга кирәк булачак. Бер генә вариантны. Икесенә дияргә ярамый. Искән җилләр яисә зәңгәр шәл. Искән җилләр көенә бугай инде спектакльнең исеме. Бу монда уйламыйча җавап бирергә кирәкме? Юк, уйласаң да була. Һәм ни өчен икәнен дә әйтсәң була. Ләкин берсен генә сойларга кирәк. Искән җилләр булсын. Чөнки беренче ролең булган. Чөнки ул менә теге режиссер тарафыннан менә синең ролең дип беренче бирелгән роль. Җәяүме, машинадамы? Җәяү. Табигать кочагындамы, кызлар кочагындамы? Табигать кочагында. Үзең булып калумы, уйнаумы? Үзең булып калу. Шау-шулы компаниямы яисә үзең генә булумы? Ялгызлык. Драмамы, комедиямы? Моңсу клоун. Һәм син нәрсәдән куркасың? Үз-үземдә кешелекне югалтудан куркам. Кешелек сыйфатын югалтудан куркам. Үзеңнең йолдыз икәнеңне кайчан аңладың? Мин йолдыз түгел һәм йолдыз булмаячак. Яхшы мәгънәсендә. Менә сине бит беләләр, таныйлар. Юк, ул йолдызлык бит түгел. Ул синең эшеңә карата эшеңне хөрмәт итү. Яхшы мәгънәдә йолдыз дип әйтсәң дә, сез йолдызлар дип әйтергә була икән. Белмим, бу гадилек тә түгел. Йолдыз. Мин үземне йолдызга тимим, чөнки йолдыз ул һәр вакыт балкый. Кеше һәр вакыт балкырга сәләтле түгелдер мәгән. Шулай да үзеңнең шундый юлдан барып, менә сине таный башлаганнарын кайчан аңладың? Искән җилләрдән соң. Бу бер ел, 2 ел эшләгәннән соң. Таныйлар әйе. Сиңа ошыймы сине танығанда? Менә урамда килеп, "О, Ришат, исәнмесез? Идегез фотога төшик әле" дип әйтүләре. Мин каршы түгел.
Ошыймы, ошамыймы дип әйтә алмыйм мин. Мин каршы килмим. Ярый, аңладым. 10 елдан соң? Син кем була? Син үзеңне кем итеп күрәсеңме? Юк. Әйе. Юк, мин андый сорау бирәсе түгел идем. 10 елдан соң син шундый ук булып калачаксыңмы, яисә үзгәрү булуы? Юк, миңа калса мин үзгәрәчәкмен. Менә нинди якка? Белмим. Аны мин белмим. Юк, чынлап та әйтәм. Моңа бит бик факторлар, янымда нинди кешеләр булуга карап, гомумән бүгенге ул заманда менә без кая булырбыз, ул аннан да тора. Монда нинди кешеләр булыр, гомумән алганда. Шуңа күрә монда мин нинди булырмын дип әйтәм бит, мин хыялланырга яратмыйм. Ләкин хыялсыз кеше булмый бит инде. Менә мин. Син әйттең, синең хыялың бар. Ләкин әйтмим. Бер хыял. Ансын әйтмисең. Ну, ул үлү белән бәйле. Алайса әйтеп торбасың да. Кызлар, безнең бар монда сораулар белән, шулай бит? Һәм шулай ук безнең әле бу видеога да сорауларны җибәрә аласыз комментарийларда. Һәм без аларга җавап бирәчәкбез. Ришат җавап бирәчәк. Әйдәгез, ялмагыз. Мин бик ни. Мин бик ачык кеше. Әйе. Сезнең тормышыгызда иң бәхетле бер көн? Иң бәхетле бер көн. Аны сөйләргәме? Әйе. Андый бәхетле көннәрем минем көндә. Юк, чыннан да. Менә иң бәхетле. Бәлки чакта булгандыр. Нәрсәдер алганнар, сиңа нәрсәдер бүләк иткәннәр. Иң бәхетле көнем мин яраткан кешенең бәхетле булуын күрү. Мин ул көнне хәтерлим. Һәм ул көннәр бик күп иде. Ничек бәхетле иттең дип сорамыйбыз. Тагын сораулар. Ярыймы тагын бар? Әйе, ярый. Менә театрда иң авыр ролегыз кайсы иде? Алар һәрберсе дә авыр да, җиңел дә. Менә юк андый минем өчен дип. Минем өчен. Алар һәрберсе үзенчәлекле, һәрберсе кызыклы, һәрберсе кызыксыз. Шуңа күрә авыр дип әйтә алмыйм. Ничек инде син яратып эшләгән эшеңне авыр дип әйтә аласың? Мин аны гомумән аңламыйм. Авыр булгач, димәк ул синеке түгел. Син аны эшләмәскә кирәк, гомумән алганда. Шул. Әйдәгез, бирегез сораулар. Мин яратам сораулар. Сез консерваторияда нинди факультетта укыдыгыз һәм вокал буенча кемдә укыдыгыз? Мин консерваторияда хәзер ике бүлек, анда иң төп бүлек ул академ вокал бүлеге. Һәм минем остазым Татарстанның халык артисты, доцент, профессор Мөнир абый Якупов иде. Шул аннары мин шулай ук Зилә апа Сөнгатуллинада да белем алдым. Консерваторияда 2 ел буе. Менә шул. Тагын сораулар. Әйдәгез, бер кызык сорау. Бер кызык сорау. Бармы сорау? Кайсы режиссер белән эшләр идегез? Һәм ни өчен? Бармы? Һәм ни өчен? Марсель абый Сәлимҗанов белән эшләр идем. Һәм ни өчен? Чөнки аның турыда шуның кадәр менә тәмләп кызык иттереп сөйлиләр. Менә шуның кадәр эшләп карыйсым килә, ләкин беләм бу инде хыял, чынга ашмый бер кайчанда. Бәлки теге дөньяда театр булса, бәлки шунда эшләп алып карап булыр. Алса Марсель абый үзенә. Һәм уйнарга теләгән ролегез бармы? Юк, андый ролем юк. Чынлап торып әйтәм. Элек бар иде. Консерваторияда укыганда, әле яшь вакытта, ну, әле дә яшь инде мин. Ничек әле Мөнир Ахмаев йөрди. Мин бит әле яшь, 30 тулмаган инде.
бар иде наемщикта Батыржан образын башкару, уйнау. 2011 елда андай безнең ул ниде эленеп тә торды әле театр афишасында наемщик куела дип. Хәзер куелмады ул, ләкин консерваториядә без аның концерт вариантын башкардык. Шул андай менә аннан соң бүтән андай теләк ниндидер рольне уйнар идем дигән булмады. Һәр бер рольгә мин теге бирсәләр канәгать. Берәр сорап алган ролегез булмады? Юк, сорап алган ролем юк. Минем гомумән теге табигатыма андай бер хас түгел сорап алу. Мин андый кеше түгел, мин сорап алырга яратмыйм. Була икән, бар, юк икән димәк кирәкми. Икән алабыз. Ришат, Әү, шундый сорау. Театральный училищега күп еллар бармыйча берничә елдан соң барасың бит инде, күрәсең. Һәм мин беләм, син күптән түгел анда булдың. Нинди хисләр кичердең син? Әйтәле. театр училищесында, гомумән мин театр училищесын бик сагынам. Чөнки минем иң кызыклы студент елларым һәм Ришатның менә ничек дип әйтим, беренче адымнары үз-үзен аңлау, үз-үзен ишетү һәм кеше буларак һәм монда шәхес сүзен кулланасым килми. Менә личный шәхес бит инде. Үсү театр училищесында башланды. Чөнки анда менә сине бер коллективка ташлыйлар һәм син анда яшәргә өйрәнәсең. Сиңа төрле факторлар йогынты ясый һәм син шушы төрле сиңа тудырылган ситуациялардан чыгу юлын эзләп үсә башлыйсың. Менә шуңа күрә училищеда минем иң кызыклы еллар булды. Һәм сорауга җавап, нинди хисләр исеңә төште дип сорадык. Кичердем. Бары тик шатлыклы хисләр генә туды. Мин үземне шулай ук, мин анда жюрида утырырга бардым. Анда шул театральный фестиваль оештырганнар иде. Шунда мин жюрида утырдым һәм сагынып утырдым. Менә әгәр дә әйтсәләр, Ришат, син театр училищесына тагын кайтыр идеңме? Әйе, мин кайтыр идем. Менә теге консерваториядә мин теге консерваторияны тәнкыйтьлисем килми, ләкин училищеда кызыграк иде. Консерваториядә белмим, анда менә теге. Менә училищеда, найда, унда барабыз, тегендә барабыз. Уйныйбыз. Шул. Тагын бер сорау. Син Илдар абыйда укыдың. Илдар абыйның аның мәктәбе башка төрле инде, без аны беләбез. Ул барыбер теге Марсель Селимжановта укыган кеше, ул аның шәкерте һәм аның да укыту методы башка төрлерәк. Һәм син Камал театрына эләгәсең. Анда Илдар абый актер, режиссер түгел. Һәм Фәрит абый белән эшли башлыйсың бит инде. Ул барыбер икенче төрлерәк. Әлбәттә кыенрак, уңайсызрак. Аңладым сорауыңны. Беләсеңме, булай дип җавап бирәм, һәрбер режиссерның аның базасы, һәрбер режиссерның һәм һәрбер актерның базы бер. Гомумән база дип алыйгаймы? Инде кеше үзенә нинди җиңел менә теге аңлату әсбабын сайлый, инде ул башка. Шуңа күрә эшкә кергәч, Фәрит абый белән эшләү миңа бик кызыклы иде. Чөнки без бит инде училищеда укыганда бер режиссерга бер кулга гына ияләшәбез, башка кеше белән эшләп карау ул кызыклы. Һәм мин менә эшкә килгәннән соң Фәрит абый белән менә 6 елдан соң гына эшләп карадым. Аңарчы инде миңа мин инде театрда тәҗрибә туплаган идем. Шуңа күрә беренчедән каушатты, чөнки аның менә теге эшләү манерасын аңлар өчен
үз-үземдә ниндидер бер теге подготовительный этап үтәргә кирәк булды. Яшерен түгел, яшермим. Ә хәзер инде юк, миңа калса аның аермасы да юк шикелле хәзер тоела миңа. Барыбер бермендәге юнәлеш. Миңа калса теге нәрсә дип русча әйтмешли, форма подачи гына аерыла. Шул ук бер әйбер, ләкин төрле сүз белән. Так, рәхмәт. Тагын? Тагын бер сорау. Спектакльләрдә бит инде бик күп канатлы сүзләр, афоризмнар кулланыла. Менә кайсы героеңның сүзләре сине ачып бирә дип уйлыйсың? Бармы шундый герой һәм шундый сүзләр? Монда һәрбер нидән спектакльдән бәлки мин теге канатлы сүзләр күңелемә якын булган бардыр. Мәсәлән, инде ул Зәңгәр Шәлдән җегетләр гомер уза, киләчәкнең баш аягы күренми. Аннары менә искән җилләрдән ул минем сүзләр түгел, ул минем партнерымның инде Айгөлнең сүзе, Фәнисәнең. Ул анда мәхәббәт хакында фикер йөртә. Мәхәббәтне бер төрле калыпка кертеп булмый, ди инде ул. Менә ул истә калган, хәзер төгәл генә әйтә алмыйм. Һәм мәсәлән банкроттан бик яратам ул фразаны «Ита судьба» дигән. Гел кулланам мин аны нигәдер, менә ошый. Күп монда уйласаң, хәзер бөтенесе дә истә түгел. Мәсәлән, шулай ук Сәйярның, менә ул миңа якын, ул теге менә чыгарган вакытта минем мәхәббәт белән янып, көеп йөргән вакытларым иде. Шулай ук ахыргы аның сүзләре исемдә. Имештер теге мәхәббәткә бер нәрсә дә куркыныч түгел. Әгәр дә син чынлап торып яратсаң, син теге суга да, утка да керергә әзер. Менә ул вакытта шундый халәттә идем, мин шуңа күрә якын. Тагын бер сорау. Син үзеңне нинди көйгә тиңләр идең? Кайсы көй белән чагыштырыр идең? Ой, Гөлүсә. Беләсезме, әгәр дә менә алыйк, ул теге бер тулы симфония булыр иде миңа калса, төрле өлешләрдән торган симфония. Беренчесе аның булыр иде шундый гади, тыныч, ниндидер бәлки романтик ноталары яңгырар иде. Шундый рәхәтлек бирә торган. Икенчесе, мәсәлән, Шостакович симфониялары шикелле булыр иде. Шундый шау-шу, дөрләп янган, шундый аңлашылмаган бер абстракт музыка булыр иде. Өченче өлеше тынлык булыр иде. Дүртенчесе шундый бер теге кыл тарткан шикелле тың шикелле музыка яңгырар иде миңа калса. Төрле булыр иде. Чөнки мин үземне бүгенге көндә теге менә Ришат шундый кеше дип кенә төгәл әйтә алмыйм. Мин төрле. Мин үземне гел хамелеон белән тиңлим. Мин бик менә теге обстоятельстволарга яраклаша торган кеше. Язылучыларыбыздан да сораулар бар. Марсель Рәхмәтуллиннан. Сәлам, Барат. Спектакль вакытында нинди кызыклы хәл булганы бар? Сөйлә әле. Менә исемә килеп төште. Шулай ук Әрем исе спектакле. Кем әле мин? Юк. Менә Ромай нигәдер
Кара, не, образымның исемен оныттым. Сәйяр. Анда Сәйяр алма ашый. Юк, алма тоттыра аңа төп герой. Һәм бер заман мин теге ул куелмады. Бу алманы ул шундый матур алма иде. Һәм минем бу алманы ашыйсым килде. Хәзер ашый башладым да ашыйм. Хәзер бит инде мин теге башта аңышмыйча гына аны куып җибәрдем. Хәзер моннан теге баш эшли башлады, һәм моннан теге берәр номер ясарга кирәк дип шул ук секундта уйлап куйдым да, хәзер бу алманы мин тулысынча ашап бетердем. Шунда ук менә авызыма тутырдым да, хәзер сөйли алмыйм бер нәрсә дә. Минем сүзем бар. Әйтә алмыйм. Һәм мин ни йотып җибәрдем дә, һәм зур кисәге минем менә тамагыма түйер булып ятты. Сулый алмыйм. Хәзер бу кызык та, кызганыч та. Хәзер мәйтәм икереп киттем мин. Аннары инде кешкә чыгардым мин, аркага сугып, мәйтәм Ришат, син дурак инде дидем. Шул менә ул истә калган. Әгәр дә сорауга җавап биргән булсам. Сораулар беттеме? Мин үземне шундый теге бик күңелсез шикелле хис итәм, теге сораулар да бирмиләр. Юк, сораулар хәтәр булды әле монда. Ришат, сиңа рәхмәт. Рәхмәт. Килгәнең өчен, җавапларың өчен. Рәхмәтеңә рәхмәт. Синең белән саубуллашабыз, Алла таба уңышларыңны. Рәхмәт, Гөлзар.